Bizning avul Yirik дип атала. Малмыж районында иң өлкән авылларның берсе. Менә Киров өлкәсе буенча китап чыкты. Кировская область территориальное административное устройство дигән. Бу китап буенча безнең авыл барлыкка килгән 1400 елда. Мин тарихчы буларак уйлавымча, монда беренче күчеп утыручылар булырга тиеш монгол яулары килгән вакытта. Чөнки монгол яулары бик зур көчле килә ул вакытта ул заман буенча. Яннан соң инде кешеләр урман арасына читкәрәк качалар. Беренче утыручылар монда марилар булган диләр, шул марилар килеп, аннан соңында инде татарлар килеп урнаша. 1400 елларда әнә шушы кеше каян килә, бит иң беренче кешегә су чыгана кирәк. Монда инде шишмәләр буенча, менә Шушма буенча Татарстаннан Шушма буенча килеп, менә шушы Шушманы белән бу елга кушылган елга буенча өскә таба менәләр дә, алар шушында менә шишмәләргә юлыгалар. Шушы шишмә авылында, шишмәле авылда шишмәләр күп бу авылда, шишмәле авылда торып калалар. Монда йөреп үзләренә күрә авыл Yirik дип аталгандыр дип исәплибез икән вакытта. Менә шуннан инде аннан соңында авыл әкренләп үсә, киңәя. Марилар, татарлар монда күп булгачтан марилар моннан күчеп китә, монда татарлар гына кала. Анда 1552 елда Иван Грозный Казанны алып, Казан тирәсендәге авылларны көчләп чукындыра башлагачтан, безнең авылга яңадан 1553, 54, 55 елларда зур мәтәшкәдән бик күп күчеп утыралар. Менә шайтырып авыл зурая. Авылда менә 300 артык хуҗалык барлыкка килгән була. Соңыннан бу авыл инде иләр салалар, авыл зурая, шишмәләр дә итә. Авылда 1916 елда беренче мәртәбә малайларны укыта башлыйлар. Бу малайлар мәктәбе иң беренче укытучы Түнтәр, Татарстаннан Балташ район Түнтәр авылыннан, Түнтәр мулласының малае Габдулхай Дин Мөхәммитов дигән кеше була малайлар укытучысы. Аннан соңында инде 1916 елда мулла йортында укыта башлыйлар кызларны. Бу менә безнең дигәнде dini bilim gene түгел. Монда менә светский билимгә дә аның беренче укытучысы Рәхия Мансурова була. Менә әле минем бүген көндә дә Рәхия Мансурованың хаты, язган язмалары, аның ничек укыткан, ничек килгән язмалары исән. Соңыннан ул бер ел гына шидә китә, соңыннан барыбер безнең авыл егетенә тормышка чыга. Ул нигә? Ул әле безгә әзрәк туган чыгышында була, шуңа күрә Рәхия апай белән гомер буенча менә ул исән чагында аралаштык. Аның менә язып калдырган язмасы бар, ничек үзем мәктәптә эшләгән. Аның кызы Роза апай 96 яшендә инде Казанда әле исән сау. Ул Казан университетының биология факультетының профессоры. Безнең Гыйзатулла Хәмидуллинны икенче төрле йөртәләр Йомырка короле дип. Йомырка короле менә 1880 елларда менә шулай ул тотына йомырка җыярга. Ничектер каян башына килә, ничек аңлар андый уй, ул йомыркаларны бөтен әйләнә тирәдән бүгенге вакытта Татарстанның Балташ районыннан, Күкмара районыннан, Малмыж районыннан, аннан соңында Уржум районнарыннан bütün җирдәнең представительләре була, аларга йомырка җитәртә. Йомырка җыярга кешеләрне ул ала фақат 5 бармакка, то есть бер кулга 5 йомырка тота алган кешене генә үзенә эш кала. Ике кул белән сразу 10 йомырка салып булса. Ул йомыркаларны җыялар, ул йомырка җыйган һәрбер авылда ул кибет аша, товар алып кайта. Аннан соңында инде ул йомыркаларны менә бүген көндә дә аңлап җиткерә алмыйм. Европада ул вакытта нишләп тауга сырамаганнар, нишләп менә моннан йомырка килгән. Ул йомыркаларны алып баралар Англияга, Францияга, Германияга, хәтта менә бер карап
bilen baralar Amerika'ya kadar ул карабаның дулкынга эләгеп, ул караб һәлак була, бүтән ул Америкага алай рисковать итми. Шушы инде йомыркадан кергән файдаларга мәчет әнә зират кыймасын күрдек дидегез инде. Зират кыймасын әйләндереп алалар таш белән. Ул зират кыймасы безнең йомырка нигә извест белән йомырканың агы белән салынган симек белән түгел, йомырка агы белән известка йомырка агы кушып. Ул шуңа күрә бик инде нык тора. 100 елдан артык 1886 елда төзелгән зират кыймасы ул.